أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Барлык мактаулыкларыбыз, хамид сәнәләребез ихластан бер Аллаһка булса иде. Һәм дә сөекле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям нур шарифына шулай ук ихластан булган, аны чиксез яратудан күңелләребезнең түрләреннән чыккан салават шарифәләребез, дуа сәламнәребез ирешсә иде. Шулай ук дуа сәламнәребез пәйгамбәрбезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча анбия һәм мурсалиннарга, кыямәткә чаларга изгелек тәйярүчеләрнең рух шарифләренә, шулай ук мөселман кардәшләрем, һәрберебезнең дуа мәтбиятучы, без дуа тиешле булган барлык арвахларыбызның да рух шарифләренә ирешеп, алар да шушы изге көннәрдә, изге сәгатьләрдә сөенеп, шатланып бездә разый булып калсалар иде. Мөселман кардәшләрем, әлхәмдүлиллаһ, менә янәдән бийек Рамазан айларына ирештек. Шул сәбәпле бүгенге вәгазебез бүтән айларның султаны булган изге Рамазан ае турында булачак. Әлбәттә, бу ай турында, бу айның бәрәкәте турында бер генә вәгазда сөйләп бетереп булмый. Сөекле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям Рәҗәб айларына кергәнче бер сахабаларына мөрәҗәгать иткәндә вәгазында сүзен шулай башлаган иде. И мөселман кардәшләрем дип, сезнең өстегезгә изге Рамазан ае күләгәсе килде диде. Әле Рамазанга 2 ай бар иде һәм ул инде Рамазан турында искә төшерде, Рамазан якынлашканны белдерде. Һәм без беләбез, инде сахабалар, пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бу вакыттагы кешеләр, алар инде әлбәттә безнең шикелле генә түгел, икенче төрле иде. Һәм Рамазан аена да аларның муамәләләре икенче төрле иде. Һәм без беләбез, сахабалар шушы Рамазан ае үткәннән соң ярты ел буе аны сагынып, я Раббым, минем шушы уразаларым, тоткан уразаларым кабул булса иде дип Аллаһ Тәгаләдән дуа кылып сорыйлар иде һәм инде 6 ай кала Рамазанны көтә башлыйлар иде. Я Раббым, исән сау шушы Рамазанга ирешсәм иде, шушы Рамазанның бәрәкәтенә ирешсәм иде дип, алар инде күңелләре белән сагынып Рамазанны көтәләр иде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям да сахабаларына, сөекле сахабаларына мөрәҗәгать итүе 2 ай кала шушы айга әзерләнә башлауны белдерә иде. Һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям үзе дә әйтте, Рәҗәб ае Аллаһның ае, Шәгъбан ае минем аем, Рамазан ае өммәтем ае диде. Без инде Рәҗәб айларында бу айның бийеклеге турында сөйләштек. Ни өчен ул Аллаһ Тәгаләнең ае? Чөнки монда бийек вакыйгалар булды. Һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бу айда инде гыйбадәттә үзгәрә иде. Шушы уразалар тота, өстәмә һәм дә Коръән укый, изгелекләрен арттыра иде. Шәгъбан аенда инде ул минем аем дип атады. Ни өчен? Чөнки ул бу айда бөтенләй күп итеп ураза тота иде. Һәм кайбер риваятләргә караганда ай буе ураза тоткан дигән вакытлары да булды. Һәм әлбәттә бу айны ул изгелекләрен арттыра, үзенең михрибан шәфкать сыйфатларын арттыра. Бу ай инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның гыйбадәт ае иде. Мөселман кардәшләрем, ни өчен алар шулай эшләде? Чөнки алар Рамазан аен каршыларга әзерләнә башладылар. Әгәр дә без инде менә бүгенге көндәге шикелле, күпчелегебез шикелле, иртәгә ураза дигәнче, Рамазан ае дигәнче тормышыбызны үзгәртмичә, ничек тормышыбыз барды, шулай барсак, бу Рәҗәб айлары, Шәгъбан айларында бер нинди үзгәрешсез, һәм инде иртә белән тордың да ризыктан тыелдың, әлбәттә бер 10 көн вакыт кирәк, ким дигәндә ярты Рамазан үтеп китәргә мөмкин, синең тәнеңгә авыр була. Син шушы эш торуга, сусыз торуга, тормышыңның үзгәрүенә кемнәрдер эшли, ияләнү бик авыр һәм синең бу көннәрен мәшгуль булып та тизрәк авыз ачу вакыты җитсә иде, шушы физиологик яктан тәнебезнең авыр кичерү ягыннан шуның белән көрәшү белән үтеп китә. Һәм инде мөселман кардәшләрем, мондый халәттә инде Коръән да укып булмый, артыгын һәм башка ибадәтләр дә кылып булмый. Шуңа күрә инде бу Рамазанга ияләнеп китеп, аның тәмен, җиңеллеген, рәхәтлеген тою башлаганчы ярты ай үтеп китә. Инде син Рамазанга кирип киткәч кенә, ияләнеп беткәч кенә Рамазан ае үтеп тә китә. Һәм шуның белән бик күп бәрәкәтләре, фазиләтләре синең яныңнан китә. Шуңа күрә инде мөселман кардәшләрем, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Шәгъбан ае буе ураза тотып, яки шушы айның күпчелек көннәрен ураза тотып, ул уразага кирип кенә киткән. Тормышын үзгәртмәгән, чөнки аның Шәгъбан аенда, шушы Рамазан аендагы шикелле тормышы иде. Ул инде гыйбадәттә, ул Коръән укый, ул изгелекләрен арттыра, ул садакалар бирә, ул дугада күп итеп ураза тота, һәм ул ураза аңа инде авырлык китерми.
Һәм инде икенче ягы да бар. Беренче яктан тән ягыннан ияләнеп бетмәсән, икенче ягыннан безне рухи яктан да бу уразаны кабул итәргә әзер түгел. Әле син ялгышлыклар җибәрәсен, ниндидер кимчелекләрең бар, күңелең тыныч түгел, анда эштә һаман ярсып йөрисең, тынычланмаган, син уразага кирип киттең, әлбәттә күңелең утырганчы шулай ук вакыт кирәк. Шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, менә Шагбан ае инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шу Рамазанга әзерлек ае иде. Ни өчен алар әзерләнде соң сахабалар? Чөнки алар Рамазан аеның бөеклеген, аның фазиләтләрен аңлыйлар иде һәм моны үткәреп җибәрүдән куркалар иде. Моны югалтудан куркалар иде. Без инде шушы Рамазан аеның фазиләтләрен аңлап бетерүебез сәбәпле һәм инде үзебезнең тормышыбызда, гыйбадәтебездә, иманыбызда кимчелекләр булу сәбәпле әле безгә инде бу дәрәҗәгә ирешү өчен бик күп тырышырга кирәк. Инде мөселман кардәшләрем, Рамазан дигәндә күпчелек вакытта ураза күз алдына килә. Һәм күпчелек кеше бәйли Рамазан ае менә ураза ае. Һәм дөрестән дә бу айны без ураза тотарга тиеш. Менә безнең 5 багананың берсе булган ураза гыйбадәте шушы айны тотыла. Ул шушы айданың вакыты. Һәм бу Рамазан аеның иң зур бәрәкәте уразада, иң зур фазиләтләре шу ураза тоту сәбәпле ирешеп була бөтен яктан. Һәм мөселман кардәшләрем, шулай кабул итәргә кирәк, кемдер ураза тота алмаска мөмкин, кемдер авырта. Ураза тотмаса да бу ай үзе аерылып тора. Шуңа күрә ураза белән Рамазан аеның фазиләтен аерга кирәк. Ураза тотмаган кешеләрдә бу айны бит башка изгелекләр бар, башка гыйбадәтләр бар. Бу айның үзенең бәрәкәт нигъмәте бар. Аңа инде ураза тотмыйча да ирешеп була. Кем ураза тоталмый, алар бит бу фазиләтләрдән мәхрүм калмыйлар. Бу үзенчәлекле ай. Бу айда бөтен нәрсә үзгәрә, мөселман кардәшләрем. Менә Рамазан ае кирдеме, ай тудымы, һәм шушы бер ай буенча белеп торыгыз, бөтен нәрсә үзгәрә. Менә шушы 11 айда табигый законнар бер тәртип белән бара, Аллаһ Тәгалә тарафыннан куйган. Хайваннар дөньясында, инде безнең барзах әрвахларыбыз дөньясында, җәннәт, фәрештәләр дөньясында, җәннәтләрдә үзе бер вакыйга, бер тәртип белән бара. Менә Рамазан ае кирдеме, бөтен нәрсә үзгәрә, белеп торыгыз. Әлбәттә, моны тоя, моны сизә фақат иманлы кеше генә. Имансыз кешегә ул Рамазан аены, Шагбан аены, ул аны тоймый да, сизми дә, ул аңа шул ук килеш тормышы бернинди үзгәрешсез үтеп китә. Һәм моны тояр өчен, моны сизәр өчен иман байлыгы кирәк. Мөселман кардәшләрем, әгәр дә игътибарлы булсагыз, менә шул кояш баюдан табигатькә карасагыз, табигат үзгәрә. Табигый законнар икенче төрле була. Кошлар дөньясы, хайваннар дөньясы үзгәрә. Кошлар да икенче төрле сайрый. Кояш да икенче төрле җылыта. Җил исә дә, нинди генә каты җил исә дә, ләкин аның исү икенче төрле. Ул бер йомшаклык белән, анда зулым юк. Моны фақат иманлы кеше генә тыя. Мөселман кардәшләрем, игътибарлы булыйк әле, күзәтик әле табигатны да. Һәм әлбәттә, бу Рамазан аеның килүен, бөеклеген, моның нигъмәтен безнең барзахтагы әрвахларыбыз да тыя, алар да сөенеп шатлана. Хайваннар дөньясы тыя, алар Аллаһ Тәгаләгә зикрләрен арттыралар. Алар да бу Рамазан ае килгәнгә сөенәләр. Фәрештәләр дөньясында да бәйрәм. Җәннәтләрдә дә икенче тәртипләр, Аллаһ Тәгалә җәннәт ишекләрен ачып куя бу айны. Башка айны алай түгел. Ул ябык була. Бу айны Аллаһ Тәгалә җәннәт ишекләрен ачып куя. Җәһәннәм ишекләрен бикләп куя. Бик күп үзгәрешләр була бөтен законнарда. Менә шушы бөтен дөньяда үзгәреш булганда, моны тоймый фақат җир йөзендә яшәгән, иманга килмәгән бәндәләр генә күпчелеге. Җир йөзендәге кешеләрнең күпчелегенә бу Рамазан ае башка айлар шикелле. Алар тормышын үзгәртми, алар шул дөнья артыннан куа, шул үз хисләре белән нәфескә ияреп, нәфес теләкләрен канәгатьләндерү белән алар шатланып шушы айны үткәреп җибәрәләр. Алар буларның барсын да тыймый. Менә шушы имансыз кешеләрдән кала бөтен затлар, бөтен мәхлуклар, Аллаһ Тәгалә яраткан галәмдәге нинди генә төрләре булса да, мәхлук дигәнгә бу матди дөньяда таулар, агачлар, бөтенесе дә керә, бөтен мәхлук, без нәрсәне беләбез? Йолдызлар барысы да шушы Рамазанны тыя. Рамазанда алар зикр кылалар Аллаһ Тәгаләгә үзләренә хас телләрдә. Рамазан аеның килүенә сөенәләр. Фақат бер генә шушы галәмдә бу имансыз кешеләр һәм шайтаннар дөньясыга шушы җиннәр, имансызлары, алар шушы нигъмәттән мәхрүм калалар. Шуңа кара, мөселман кардәшләрем, бу ай зур Аллаһ Тәгаләнең нигъмәт ишекләре ачыла торган ай.
Монда бәяләр арта. Монда Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләренә җиңел юл белән ирешергә була. Менә һәрберегез белә дөньяви сүз белән әйткәндә распродажа дигән сүзгә күнеккәнбез. Һәр кибеттә елга бер тапкыр распродажа була. Бу нәрсә дигән? Шушы вакытта син теләгән әйбереңә әз көч куеп, әз акча түгеп ирешергә мөмкин. Менә бу да инде бу Рамазан ае Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, нигъмәте, бәрәкәте, әҗр-саваплары өләшелә торган ай, распродажа. Һәм башка айда кылган гыйбадәтләрнең бәяләре арта. Дугалар ишекләре ачыла. Башка айны дугаларыбыз кабул булмаса, бу айларда аңа ишек ачыла. Бу айны гөнаһлары ярлыккана, мөселман кардәшләрем. Һәм әлбәттә син дөньяны өстен куеп, дөньяда нәрсәндер югалтмау, матди байлыкларын югалтмау белән мәшгуль булып, шушы нигъмәтләрдән мәхрүм булсаң, син иң зур югалтучы. Чөнки Рамазан айы безне паклый торган ай, безне кеше буларак югары дәрәҗәгә күтәрә торган ай. Без гөнаһларыбыз ярлыкканып, бихисап әҗр-савапларга ирешеп, бер гөнаһсыз булып, дугалар кылып, тормышларыбызга тәэсир итеп, тормышларыбызны үзгәртеп, шу дугалар сәбәпле Рамазан аеннан соң безнең тормышларыбыз бөтенләй икенче булып китә ала. Һәм Рамазан дигән сүзнең, шушы айның исеменең бер мәгънәсе ул кидерүче, яндыручы, гөнаһларны юкка чыгаручы, гөнаһларны яндыручы ай. Мөселман кардәшләрем, һәм бу Рамазан аенда әйткәнемчә бәяләр бик күп тапкыр артыграк. Һәм без дөньяда, менә мәсәлән, кемнәрдер стройкада, шабашкада йөри ди. Яки үзендә инде менә ниндидер төзелеш буласы булса, кайчан эшлисен? Җәй айларында. Ни өчен? Чөнки бу вакытта җылы, әз чыгым белән, җиңел көн озын, җиңеллек белән шушы максатыңа ирешә аласың, йортны төзи аласың. Һәм инде моның белән шөгыльләнгән эшчеләрдә бу айны җиңелрәк алырга эшләргә. Ягъни җиңел, әз генә көч куеп, алар шул ук бәягә хезмәт хакына ирешә ала. Менә бу да шулай 11 ай буе. Бу бер төрле тәртип Аллаһ Тәгаләнең законнарында. Һәм Рамазан ае бүләк ай. Аллаһ Тәгалә бөтен ишекләрне ачты, рәхмәт ишекләрен ачты. Без гөнаһлы бәндәсенә Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәт ишеген ачты. Без гөнаһлы. Гөнаһсыз бер кемдә юк. Кимчелекләребез, хаталарыбыз күп. 11 ай буе. Һәм Аллаһ Тәгалә шу Рамазан ае бүләк итеп бирде. Бәндәм, менә сиңа бөтен нигъмәт ишекләрен ачам. Нәрсә телисең шул була. Гөнаһларыңнан арын, паклан, тормышыңны үзгәрт, изгелекләрен арттыр. Һәм мөселман кардәшләрем, күпчелек вакытта без инде гафилләрдән булып, шушы Рамазан айларында инде мөселман булсак та, ураза тотсак та, бик күп кимчелекләребез була, һәм бик күп шушы Рамазан аеның бәрәкәт фазиләтләре безнең яннан үтеп китә. Мөселман кардәшләрем, сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям Рамазан аена кагылышлы, бу Рамазан аена, уразага түгел, Рамазан аена кагылышлы бер хадисендә әйткән, бер адәм дигән Рамазан аен шатланып каршы алса, һәм Рамазан аеның үтеп китүенә күңеле белән яхшы ай үтте дип кайгырса, ул адәмгә мәңгелек сәгадәт, рәхәт йорты булган җәннәт ваҗиб булыр. Мөселман кардәшләрем, әле Рамазан аена кермәдең. Син менә шушы Рамазан аен мин аңлатканча сахабалар шикелле көтеп алдың, сагынып, менә килә ул бәрәкәт дип син сагынасың. Ох, ирешсәм иде, шу ураза айларына керсәм иде дип син сагынып каршы алдың. Шушы Рамазан айларын үткәргәннән соң бер үкенеп үтеп китте, тагын менә 11 ай бар инде шушы бәрәкәткә ирешкәнче дип син моңа кайгырсан, менә шушы гамәл өчен генә. Әле син бер нәрсә эшләмәдең. Синең бу фикер, кешенең башындагы фикер, менә шушы фикер өчен генә Рамазан аена кагылышлы. Ягъни сагынып каршы алса шул фикер белән, һәм үткәннән соң кайгырса, менә шушы хисе өчен, шушы фикер өчен генә дә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, кеше җәннәткә ваҗиб була диде. Җәннәт аңа ваҗиб була. Әгәр дә инде ул нинди сәбәпләр белән шушы җәннәт ишекләрен япмаса, бәясе нинди мөселман кардәшләрем, бармы шундый айтагын? Шундый вәгъдә кылган юк. Менә бу Рамазан ае әле син кирмәгән. Инде мөселман кардәшләрем, икенче бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, кешеләр Рамазан аеның бөтен хасиятларын, савапларын белсә, бөтен ел әйләнәсе Рамазан ае булуын теләр иде диде. Һәм инде мөселман кардәшләрем, киресенчә, кем Рамазан аен гафилләрдән үткәрә, кем инде белә торып та инде шушы ураза тотса да кимчелекләр ясый, шушы Рамазан аен инде ниндидер хаталар белән үткәрсә, бу нәрсә сәбәпле? Чөнки ул тиешле дәрәҗәдә Рамазан аеның нинди ай икәнен аңламый, нинди бәрәкәт фазиләтләр барында икәнен аңламый. Әгәр дә аңласа, ул бу кимчелекне эшләмәс иде. Әгәр дә инде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, тиешле дәрәҗәдә белсәк иде, әле без белергә тырышабыз, укыйбыз, омтылабыз. Без бер кайчанда моны белмибез. Чөнки бүген кеше әгәр дә шуны белсә иде диде, ул нинди булыр иде диде. Ул ел буе, 11 ай буе ураза булуын теләр иде диде. Дөрес, килешәбез, ураза ул авыр,
Ул зур сынаулар, анда үзгәрәсен, анда тыелырга кирәк. Ул синең тормышыңа тәэсир итә, ниндидер авырлыклар китерә. Тормыш яшәрү өчен үзгәртергә кирәк. Шушы авырлык булса да, мөселман кардәшләрем, шундый бәрәкәт, фазилат бар диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Кеше шуңа карамастан, шушы авырлыкларга карамастан, бөтен ел буе шушы Рамазан айы булса дип әйтер диде. Мөселман кардәшләрем, ярар, без 11 айда бик күп кимчелек, хаталар җибәрәбез. Без бәндәләр, төрле хәлләр булырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә билгән Рамазан айын, шушы 11 айда булган кимчелекләрне юкка чыгарырга була, гөнаһлардан арынырга була. Эшли алмаган савапларны тәрлек дәрәҗәдә шушы айны эшләп 11 айның бөтен хаталык кимчелекләрен капларга була. Инде ярар, без инде барбер кимчелекле шу 11 айда, но инде Рамазан айында шундый итеп үткәргән кешеләр, мәгънәсез, игътибарсыз, бу ахмак кешеләр. Булар зур югалтуда. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте Рамазанга кагылышлы бер хадисендә: "Өммәтем гади айда кылган бер яхшы гамәл өчен бер савап ала, калган 11 айда. Әмма Рамазанда исә Аллаһ бер яхшы гамәл өчен 700-гә хәтле һәм аннан да күбрәк әҗер бирә" диде. Фарыз гыйбадәтләрнең берсе өчен башка айларда кылган 70 фарызның савабын, нәфилләре өчен исә башка айларда кылган фарызның савабын бирә диде. Мөселман кардәшләрем, менә карагыз әле. Нинди Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте килә. Гади вакытта тәртип шулай. Кеше ислам диненә килгәч, әгәр дә әлбәттә бу иманлы кешеләргә кагыла, иман юлына баскач, изге гамәл кылай икән, Аллаһ Тәгалә булай да михрибанны 10 тапкыр арттыра бәясен. 10 тапкыр арттырып бәяза. Бер эшләдән 10 эшләде дип, савабы 10 тапкыр. Мондый вакытта бер генә эшләсәң, бер генә. Инде мөселман кардәшләрем, Рамазан айы кирде исә үзгәрде. Рамазан айы кирде икән, башка көннәрендә бер изге эш өчен 10 гына түгел, 700-гә хәтле. Шушы 10-нан алып 700-гә хәл, 10-нан кыйммәтми Аллаһ Тәгалә, чөнки 10-ны вәгъдә кылды, ул гади. Һәр вакытта менә 10-нан алып 700-гә хәл. Бу инде ничек кылауланың, аны бөтен ниятләре, фикерләре, кылгандагы хаталары, шуны исәпкә алып 700-гә хәтле. Димәк 70 тапкыр арттырыла дип белик. Әле бер кичә бар мөселман кардәшләрем, менә шу Рамазан айында, инде бөтен көннәрендә, бөтен сәгатьләрендә Аллаһ Тәгалә 700-гә хәтле арттырса, бар Кадр кичә дигән кичә, бу кичәдә кояш байганнан алып иртә беләнгә хәтле бәяләр хисапсыз мөселман кардәшләр. Аллаһ Тәгалә әйтте, бу кичә 1000 айдан да хәерлерәк диде. Ягъни 1000 ай 80 елдан артык гомер, 82 меңдә Аллаһ Тәгалә 1000 ай хәтле димәде, 1000 айдан да артыграк диде. Димәк Аллаһ Тәгалә башлый бу кичтә бәяне 1000 ай. Мәсәлән, син бер намаз укыдан, монда бәясе 1000 ай буе, ягъни 82 ел буе укыган намаз күз алдына китерәсме? Шуннан да артыграк инде, дәрәҗәсенә карап, кешесенә карап. Бу кичәдәге бәяләр инде безнең акылыбызга сыймый. Бу айны бер фарызның 70 тапкыр, 70 фарыз. Бер фарыз намаз укыдан, башка айларда 70 фарыз намазын синең шул бер Рамазан айында уккан намаз хәтле бәягә тиң. Нәфил, ирекле гыйбадәт. Ирекле нәфил намазы укыдан, ул фарыз намазы хәтле савапка ирештерә. Шушыны аңламаган кеше, мөселман кардәшләрем, инде бу бик зур югалтуга ирешәчәк. Менә бу Рамазан айында булган мөмкинлекләр, өстенлекләр, фазилатлар Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең уммәте өчен махсус бирелгән. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә хәтле 20 мең елдан артык кешелек яшаса, шушы елларда булар мондый юк иде. Мондый бәрәкәт аларга бирелмәде. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм уммәте өчен кыямәткә хәтле, ягъни безнең өчен бирелде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Рамазан уммәтем айы диде. Уммәтем өчен бүләк ителеп бирелгән Аллаһ Тәгалә тарафыннан ай диде. Һәм менә монда инде килдек, менә бу айны намазлар өстәмә, гыйбадәтләр, садака бирүләрне бәяләре шулай арта. Һәрбер изгелекләрнең бәясе менә шул бермә-бер арта мөселман кардәшләрем. Ну иң зур бу айны бәрәкәтләр ул ураза артында. Беренчедән ул безнең фарызыбыз, әгәр дә инде ул безнең сәламәтлегебез булып, мөмкинлегебез булып, без уразаны тотабыз икән, иң зур бәрәкәт фазилатларны ураза белән ирешергә була. Ләкин мөселман кардәшләрем, төрле кеше булырга мөмкин, ураза тоталмаган кеше булса да, ул инде үзенең уразанын үзенә хас рәвештә өстеннән төшереп, бу айны башка фазилатларга ирешә ала. Аңа да шул ук өстәмә намазлар өчен шул ук бәя. Аның да дугасын кабул итә Аллаһ Тәгалә, ураза тотмадың дип түгел. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, бу бәрәкәт ишекләре җир йөзендәге бөтен кеше өчен, башка диндә булсын, башка диндә булмасын, алар да шушы Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать иткән дугалары кабул итә булырга мөмкин. Табигатьтәге үзгәреш, табигатьтәге михрибан шәфкать,
bu dünyadагы үзгәрештә, алар да шушы дөньяда яши. Туймасалар да, белмәсәләр дә, алар да бөтен җиһан Аллаһның рәхмәте астында. Шуңа күрә инде Müslüman kardeşlerim, күз алдына китермик, әле кемдер менә иман юлында уразага басып бетерә алмаган, уразасында кимчелекләр бар, ниндидер сәбәпләр белән ул дәрәҗәгә җитмәгән. Аңлагыз, бу ай бәрәкәт, фазилет ае. Тырышыгыз, күпме мөмкинлектән чыгып тырышыгыз, шушы айны уразалар тотарга тырышыгыз. Мөмкин инде тота алмыйсыз икән, әле ул дәрәҗәгә җитмәсен икән, садакаларны күп итеп бирегез, дугаларыгызны кылыгыз. Аллаһ Тәгаләдән сорагыз, ярдәм итегез шушы юлларга кирип китү өчен, Аллаһның ярдәмен сорагыз, иман байлыгы сорагыз Аллаһ Тәгаләдән. Шуңа күрә бу өммәт ае. Кемнең нинди проблемасы бар, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итегез. Бер вакыт Муса алейһиссалам Аллаһ Тәгаләдән сорады: "Я Раббым", диде, "сиңа миннән дә якынрак бәндәләрең бармы?" ди. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Әйе", диде. "Алар Хабибым Мөхәммәд алейһиссалам өммәтедер", дигән. Шунда Муса алейһиссалам: "Мин синең белән Тур тауында сөйләштем. Алар сиңа ничек якын булды соң?" дигән. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Эй Муса, син минем белән Тур тауында сөйләшкәндә арабызда пәрдә бар иде. Мөхәммәд алейһиссаламның өммәте уразада иреннәре кибеп, ифтар вакытында кулларын догага күтәргәндә күк белән җир арасында пәрдә күтәрелә", диде. "Дугаларын кабул итәм, чөнки алар бу мизгелдә минем белән пәрдәсез сөйләшә", диде. Шунда Муса алейһиссалам сорады: "Я Раббым, шул Рамазан шәриф уразасын минем өммәтемә дә бирши", дип сорады. Аллаһ Тәгалә җавап әйтте: "Бу ураза Хабибым Мөхәммәд алейһиссалам өммәтенә генә хастыр", дип әйтте. Инде мөселман кардәшләрем, тагын бер тапкыр әйтәм, бу айның иң зур фазилетләре, бәрәкәтләре ураза тотучылар. Менә ураза тоту гыйбадәте белән шундый нигъмәтләргә ирешергә мөмкин, бик күп яклы, тормышыбызга тәэсир итә, сәламәтлегебезгә тәэсир итә ураза. Ураза тоту сәбәпле кешенең гөнаһлары ярлыкланырга мөмкин, кабул булса. Ураза тотуның бәясен без әйтә дә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә бәндәнең уразасы минем өчен диде, шуңа күрә әҗир савапны үзем бирәчәкмен диде. Аллаһ Тәгалә әйтмәде нәрсә икәнен. Күз алдый алмыйбыз. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләнең бүләге без күз алдына китерә алмыйбыз. Күп кенә изге гамәлләр өчен җәннәт әйтте, җәннәтнең дәрәҗәсен әйтте. Ураза минем өчен диде, бүләген мин бирәм диде. Шуңа күрә инде бу айны мөмкинлеге була торып, сәламәтлеге була торып, ниндидер эшкә зыян килә дип, дөньяви эшләрне өстен куеп, дөньяви яшәешне өстен куеп, уразада мәхрүм калган кеше бу зур югалтуда. Моның бәясе юк. Моңа бәя куеп булмый бу югалтуга. Шуңа күрә кемнең мөмкинлеге бар, иң беренче бу айны уразада үткәрергә тырышыйк. Инде уразада булганнар да, ураза тота алмаганнар да башка изгелекләребезне дә арттырыйк. Юмартлыгыбызны арттырыйк, кешелек сыйфатларыбызны арттырыйк, михербанны, шафкатлы булыйк. Кешеләр белән ачуланышмыйк. Нинди генә хәлләр булса да үзебезне тыйык. Җитәкче икәнсен, ниндидер изгелекләр эшлә, үзенең кул астындагы кешеләрне сөендер, шатландыр. Мөмкинлеге булган кешеләр садакалар бирегез, мискин фәкыйрьләргә ярдәм итегез. Иртәдән кичкә хәле йөргәндә бу шундый ай ки, йөргә кирәк. Нинди изгелек эшли алам бүген? Нәрсә эшли алам? Кичкенә дип карамыйк. Юлдан кайтканда бер кеше кайта икән, сумкасын күтәрешеп кайт, утыртып кайт. Бу ай изгелекләр эшли торган ай. Дөнья артыннан куя торган ай түгел, бу изгелек ае. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә ушбу Рамазан аеның бөек фазилетләрен аңлап, шушы айларда уразаларыбызны кимчелексез, Аллаһ Тәгалә разый була торган, кабул итә торган дәрәҗәдә бөтен нишкәлекләр белән Аллаһ Тәгалә тотарга ярдәм итсен. Җиңеллек бирсен шушы гыйбадәтләребездә. Һәм аннан тыш Аллаһ Тәгалә бу айларны бик күп изгелекләр кылырга безгә юллар ачса иде. Һәм шушы Рамазан аеннан чыгып киткәндә һәрберебез үзебезнең шушы айда кылган гыйбадәтләребездән канәгать булып, разый булып, изгелекләр белән бөтен Рамазан ае артында булган бәрәкәт фазилетләргә ирешеп, шушы Рамазан айларын тамамларга һәм гаетләрдә бергә очрашып, Аллаһ Тәгаләне зикр итәргә, шушы гыйбадәтләребезне, айларыбызны үтәп чыгалганыбыз өчен сөенергә, шатланырга Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп әйләсә иде.